Исәнмесез, дуслар. Күптән түгел без социаль челтәрләребездә әдип Әлмиргә сорау бир дигән рубрика игълан иткән идек. Сораулар бик күп килде һәм бүген аларга Сәләт проектлары җитәкчесе әдип Әлмир үзе җавап бирәчәк. Исәнмесез, әдип Әлмир? Барышабызда. Хәл сораудан башлыйлар инде. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, шәп. Алда бир. Иң элек шуны әйтеп куйыйк әле, безнең сораулар төрле. Шуңа күрә хронологик тәртип, бәлки логик бәйләнешле сакланмаска мөмкин. Безнең максат сорауларга җавап биреп бетерү. Биктер. Димәк, башлыйбыз. Иң элек тарихка әйләнеп кайтыйк әле. Сәләтне ничек ачтыгыз дигән сорау килеп иреште безгә. Сәләтнең башы теге зур күлләрдә, инешләрдән, инешләр чишмәдән башланды. Бер аланнан 93 елны без бардык. Арчага, Арчаның беренче мәктәбенә, анда компьютер мәктәбе эшләп килә иде. Хәлил Гәндинов дигән безнең хәзерге дустыбыз, анда компьютер мәктәбе укытучысы. Ул анда үзенең мәктәбе өчен шул компьютер аланы, лагерь үткәрде, компьютерны лагерь. Безгә бик ошап китте. Менә шундый теге компьютер аланын үткәрергә республика күләм һәм анда олимпиада җиңүчеләрен җыярга, информатика, математика буенча һәм әле тагын шулар арасында татарча белүчеләрен һәм татар теле өйрәтеп дип шуны ният белән башладык. 93 елда без аны Казан дәүләт университетында ул вакытта үзебезнең ясалма интеллект лабораториясендә ул вакытта яшь безнең хезмәткәрләребез үзләре дә кызыгып китеп әзерләдек һәм 94 елны июнь айында 65 бала катнашында шул аланны уздырдык Арчада. Менә шулай башланып китте, үзебезгә дәвамчылар булыр. Татар телен югары үзләренең акыллы канатларында алып баручылар булыр дип. Ә инде икенче елны без күрдек, ул ничек иттереп төрле олимпиадаларда җиңгәннәр, төрле төбәкләрдән килгәннәр, төрле класста укучыларны бергә җыйган вакытта шундый теге көчле акыл, көчле күмәк бер ми барлыкка килә икән. Безгә ошап китте, шуннан бирле менә сәләт дәвам итә. Ә менә үзегез хәзер селкеш булсагыз, кайсы аланга бару өчен гариза бирер идегез? Мин әгәр сәлкеш булсам, беренче чиратта үземә карар идем, менә минем кайсы якка сәләтем күбрәк. Менә бүген андый мөмкинлек бар. Теге вакытта менә компьютер, математика һәм эләгү өчен бер алан иде. Хәзер безнең 30лап аланыбыз, 50дән артык проектлар, 100ләп проектлар дип әйтеп була. Катнашып, үзеңне каядыр үстерү өчен. Ягъни мин үземнең сәләтемне кайсы якта күбрәк күрәм. Әгәр фән ягына булса, бер аланга, әгәр спорт ягына булса, икенчесенә, әгәр иҗат ягына булса, өченчесенә, әгәр әйтик журналист булам дисәң, тагын шәхес дигәне бар аның, һәм башка 30лап. Берсендә аерым хәзер әйтәсем килми. Чөнки алар безгә һәрберсе якын. Өйрәнегез аланның тарихын, аның эчтәлеген, сез ул кайсы аланга барып, үзегезне тагы да көчлерәк итеп үсебрәк кайта аласыз. Менә шунда. Һәм бәлки әле карарсыз, кем директор, кем әйдаман, кем җитәкче, аннан да килә. Сорашыгыз, языгыз менә булай иттереп, укытучылары кем була? Сәләт мөмкинлекләр даирәсе, мөмкинлекләр мөхите һәм әле бәлки сез теләгән менә шул сезнең мөмкинлекне ача торган, сезнең сәләтне ача торган аланны без я проектны булдырмаганбыздыр да. Хәтта сез әйтегез, менә мин шул юнәлештә үсәсем килә, менә шундый алан булса мин килер идем дип. Бәлки сезнең тәкъдим буенча алан булмаса да быел, ниндидер төркемне шул якка таба без җыярбыз. Һәм бу сорауны биргән сәлкеш үзүк менә шул төркемне тудыручы булачак. Бу алан нишләп ябыла, аны ни өчен ябасыз дигән эчтәлектәге сораулар иң күп килде, әдип Әлмир. Кайсы аланнар ябыла һәм ни өчен ябылалар? Ачыла ябыла, ул бит ничек әйтергә, чәчәк тә. Ачыла, җимешкә күчә, ябылган кебек. Әмма ябылмый, җимеш була. Ул җимешне без алабыз, тагы да көчлерәк итеп, бакчада бәлки яңа агач утыртабыз, шул җимешләрдән. Сәләттә
алар бит инде безнең теге шул җимешләр кебек, чәчәкләр кебек, кайсы яфрак кебек. Алар шул бер сәләткә хезмәт итә, сәләт аларга хезмәт итә. Әйтик, безнең Аршан бар әйме. Без анда 10 еллап бардык, булды Кара диңгездә. Менә анда алып бар өчен ниндидер шартлар үзгәрде, біз аны әзрәк кенә туктатып тордык та, бу елдан башладык яңадан ул шул ук Аршан. Әйтик, шундый аланнар була, ябылып тора, аннан соң яңадан үз юлына кайта. Елга да кыш җиткән вакытта кышын без белән каплана да, язын җиткәндә ачыла, яңадан шул ук елга була. Алар бит ябылмый. Алар күренә, җимешкә әйләнә, дәвам итәме юкмы, анысы инде күренә. Менә теге үзләре шул җимеш булып чәчәк аткан, шул ат торган әйдәманнар, директорлар, үзләре теләсәләр шуны дәвам итәргә, без һәр вакыт дәвам итәргә әзер. Әмма ул директорлар үсәләр дә каядыр китәләр, баш җитәк буларак өлгергән семьялар, гаиләләр була, башка эшкә китәләр. Бу урынга кирәк бит дәвам итүче. Баш җитәк кирәк. Әйтик, быел безнең баш җитәк юк. Балалар бар, әйдәманнар да бар хәтта. Әмма балаларның саулыгын, исәнлеген, иминлеген кайгыртып, бөтен яктан да алып барырга бер кеше кирәк. Аларны прәнтикләп кенә куярга. Төрле шартлар аркасында кайсы вакытта кайсыдыр аланнар тукталып та тора. Әмма бер генә балада югалырга тиеш түгел. Менә безнең күпме анда быел бәлки кайбер аланнар ябылып торыр, һәм ул балалар, анда тартылган балалар кайсы яктан булсалар да, әйтгәндә, Бөгелмә мул, Буа Гайрәт мул, Азнакай мул, Саба мул, Батыр мул, Болгар, Сәләт Болгар мул, Кандыркүл мул, Самара мул. Санап китсәм, кемдер әгәр мин әйтмәгән булсам, бу тик барыгызны санар өчен түгел, менә шул аланнарда балалар, әгәр бу вакытта әле алан районда булмаса да, барыгызны да чакырабыз Йылдызлыга, урыннар җитәрлек һәммәгезгә. Менә сәләттә бер нәрсә дә ябылмый, теге урысча әйтәләр закрытие дип. Ул тукталып торырга мөмкин, башка сыйфатка күчергә мөмкин, анысы да киңәшләшеп. Менә әгәр бу ел нинди булса, киләсе елга ниндидер алан ачылмый икән, ул юктан гына түгел, аңлашып, бергәләп, карап, һәм һәр вакыт әгәр безнең ул ресурслар мәсьәләсе, анда кадрлар мәсьәләсе, әйбәт кадрлар, ул әйтик, әгәр без сөйләшәбез икән, каядыр төбәктәге, районнардагы аланнар турында, ул инде безнең белән администрация эшлиме юкмы, без аңлатабыз. Әйтик, 10 еллар без анда үткәрәбез алан. Анда җыябыз шул районның балаларын, администрация әле килеп шул аланны ачып китсә әле. Күп вакытта администрацияның барлыгын да белми, главаның белгәнендә юк. Без моннан үзебезнең энергияны алып барабыз, ул район балаларын үстерәбез һәм үстерәчәкбез. Әмма администрациянең дә катнашуын теләр идек. Бу безнең менә зур теләгебез. Балалар һәм әйдәманнар һәм директорлар кайсыдыр бер аланны быел ук сакларга телиләр икән. Алар барырга тиеш, беренче чиратта администрациягә һәм әйтергә: әйдәгез, менә бу сәләт чиләге бер ягыннан сәләт тота, икенче ягыннан администрация тотырга кирәк. Менә шундый проблемаларны сөйләп торуның мәгънәсе юк. Балаларга әйтәм, сезгә проблема юк, бер нәрсә ябылмый, килегез, сезгә бөтен мөмкинлекләр тудырылган, сез булган, әле быел булган аланга караганда да әйбәтрәк аланнар, әйбәтрәк нәрсә, шартлары белән һәм табигаты белән бәлки. Әйбәтрәк булмаса да, менә шундый шартлар булган, мөмкинлекләр булган аланнарыбыз бар. Рәхим итегез.